Менә тел турында бәхәс бара. Латын хәрефенә күчмәкче булдык, булдырып булмый, бирмиләр. Ләкин менә күктәге торнаны өметләнеп ятканчы, җирдәге шыпшыкны матурларга кирәк иде. Бу генә монда килер алдына мин концерт тыңлап киләм. Кайсылар районныкылар җырлыйлар, әлмәтләрме? Бер бала җырлый. Мин ди корапка утырып yüздем ди. Корап дип. Чөнки грамматика буенча кыдан соң о киләйкән аны ка дип укырга кирәк. Карап дип әйтә алмый балакай, грамматикасы буенча корап дип җырлый. Оның укытучысы без балаларны табигатьне яратырга өйрәтәбез ди. Табигатьне ничек язылган русча шулай табигать ди. Безнең грамматикабыз г хәрефе юк. Q хәрефебез юк. Салаватны салават дип язабыз бит. Димәк, сезнең фикерегезчә, хәзерге вакытта безне берләштерүче телнең төп проблемасы аның графикасы. Графикасы, грамматикасы һәм телнең матурлыгы чын татарча була торган, язып була торган грамматика уйлап тапсыннар иде тел галимнәребез. Менә шул теләгем минем. Рафис әфәнде. Менә мин дәвам итеп баягы Мишәрне үҗәт дидең бит Раилеме? Менә үҗәтлегемне дәвам итеп Вадимга да, Графинага да җавап бирәсем килә. Менә бүленеп чыгабыз инде мәсәлән. Шул керәшеннәр хәзер үзләренә әлифба уйлап йөриләр миндә. Я дигән урынына җә дип яза башлыйсыз миндә, академия, мәктәп сорыйсызмы? Керәшеннәр җавап бирә, без кем җавап бирә? Юк, бу бер сорауым. Бу сорау гына һәм икенче. Мәсәлән, дөньяда 30-га якын гарәп дәүләте бар. Име, алар сивилеп яшәгән. Алар арасында христиан гарәпләр дә бар, мәсәлән, Мисырда, Египетта. Я булмаса төрекләр арасында христиан төрекләр дә бар. Алар аерым милләт димиләр. 30-га якын гарәп дәүләте бер-берсен аңламасалар да, мәсәлән, Мисырныкы белән дә Гыйракныкы авыр аңлашалар бер-берсе белән. Ләкин милләт бер. Алар үзләрендә гарәп дөньясы саный. Бу бер. Икенче, өченчесе, безнең татардан аерылып чыккан милләтләр бар бит инде. Мәсәлән, нугайлар вакытында Совет заманында аерылып чыктылар. Хәзер алар үзләренең бер автономияларын түгел, районнарын Дагыстанда оештыра алмыйлар, һәм мәктәпләре дә юк. Гәзитләре дә юк. Нагайбәкләр аерылып чыкты. Вакытында Хакаслар, татар дип исем астында йөргиләр иде. Совет заманында 79 елгы переписта аерылып чыктылар. Алар ни хәлләрдә? Шурлар 3000 кеше булып калды, аерылып чыктылар ни хәлләрдә. Бу өченче, дүртенчесе. Әдәби тел ни өчен бетергә тиеш? Менә тиеш дигәнем бетергә дигән сүз түгел, табигый процесста бара. Бу этник үзенчәлекләр, тел үзенчәлекләре белән чиратта. Характер кала ул табигатькә, урынга, башка халыклар белән, инде халык белән аралашуга бәйле. Фин татарларын алыйк. Алар вакытында Сиргач ягыннан күченеп киткән, цыкылдап торган цәсәтлесәйектән цәйетсәбез дигән мишәрләр. Аларның әле карт буыны, бабайлар, әбиләр цыкылдыйлар бераз, ләкин яшь буыны инде аларның әдәби тел тәэсирендә чыкылдый башлады. Чыкылдамы? Чыкылдап сөйләшә башлады. Ягъни әдәби тел әлифба укышуга китерде. Бу табигый процесс. Әгәр милләт үсү процессында икән, картайып үлү процессында, таркалу процессында түгел, үсү процессында икән, ул берләшергә һәм мондый үзенчәлекләр юкка чыгарга тиеш. То, что Илсеевтә Q хәрефен дөрес әйтмәгән өчен мишәр дип әйтәләр. Вакланмаска кирәк Казан татарларына. Безнең якларда мишәрләр башы Казан татарларына чыгымына диләр, име? Чын татар без диләр. Шул вакланмаска кирәк. Өйрәнергә кирәк. Анда хәрефләрнең әйтелешендә үзенчәлекләр юкка чыга ди, ләкин бит дин. Бездә бик зур төркем бар. Алар керәшен татарлары, алар башка дин вәкилләре. Менә сез нәрсә әйтер идегез? Шукынсыннар да татарча сөйләшсеннәр. Аларның ширкәү бар, Паулат эшли. Әйтүсегез бар бер Рафис әфәндегә каршы. Агратен ханым. Рәхмәт. Исеме матур. Мин керәшеннәр турында булай уйлыйм. Динен үзгәртсә дә, телен саклаган, хәтта менә Казан арты татарынан да телен һәм гырып гадәтен үзгәрткән микән әле динен? Римзил әфәнде, үзгәрткән микән әле динен? Андый хәл бар. Әлбәттә, яшь иптәш, сезнең әйткән фикерегез белән мин бөтенләй килешә алмыйм. Керәшеннәр бит үзләренә аерым дәүләт тә таләп итмиләр, шуны төзибез, моны төзибез дип тә әйтмиләр. Без шуны әйтәсем килә. Менә бит ул бәләкәй халыклар бар, зур халыклар бар, теге саны буенча зур халыклар. Әгәр дә зур халыклар бәләкәйләрен кыса башлый икән, әлбәттә, бәләкәй кешенең үзенең кем икәнлеген белдерәсе килә. Ул әлбәттә кычкыра башлый: "Мин шул кеше, минем тукымым шуннан, мине кыерсытмагыз, мине үтермәгез, мине бетермәгез" дип.
Керәшеннәр үзләренә яңа дәүләт төзүдә дә, үзләренә айрым республика төзүдә дә андый фикерләр, андый максатлар куйганнары юк. Алар менә максатлар куеп, сез менә керәшен булып язылдыгыз. 24668 кеше 2002 елда. Бу әле әзрәк сон, әймегез. Анда күбесенчә теге басым ясау аркасында мин керәшен түгел дип язылганнар күп булды. Бу мин радиода арумысыз керәшен кәрендәшләр тапшыруын алып барган чорда менә шушы халык саны алу бара иде. Миңа шунда 1-2 кеше килеп, бик матур тәкъдим ясадылар. Менә без сезгә шуның хәтле, шуның сумма акча бирәчәкбез, әйдәгез, менә шулай дип язылыгыз диделәр. Әгәр дә керәшен дип язылыгыз инде. Керәшен дип түгел, татар дип язылыгыз диделәр. Мин әйтәм, әлбәттә язылырмын, башта акчасын бирегез, аннан соң язылырмын дидем. Бу инде нишәр үҗәтлек әлбәттә. Әлбәттә. Менә инде хәзер сораулар биргәч фикер аерылып та китә. Без бит бер нәрсә дә таләп итмибез. Без үзебезнең керәшен без дигәнгә каршы килмәүне генә, шуны менә теләктәш булуны гына телибез. Мин кеше дигәнне раслау кебек бит ул. Әлбәттә. Мин кеше дигән сезне кешегә санамыйлармы, әкият сөйләмәгез. Исем алыштыруга килгәндә, татарлардан жанр талабы бар, я булмаса заман талабы бар. Татарлардан анда Суфиевма язучы, урыс язучысы Роман Солнцев булып йөргән бер кәйтме. Андый мисаллар исем алыштыру вакытлыча псевдоним, ул исем дә түгел, псевдоним кую. Аның бит проблемасы юк. Мин псевдоним турында әйтмәдем. Алайса менә карагыз әле. Иванов тыңлый икән менә Мамадышта. Тыңлыйдыр. Бер генә минут әйтеп кенә битерим, җәмәгез. Вакытта да башка Аркадий Васильевич та үзгәртмәгән, Иван Захарович та үзгәртмәгән. Әле графияны син дә үзгәртмәгән. Юк, әлбәттә театрда эшләгән чорларда анда эшләү өчен үзгәртеп алырга туры килде. Менә карагыз әле, Иван Грозный чукындырган татарлар диләр. Әйе бит. Иван Грозный чукындырып кына андый үзенчәлекле җырлар, үзенчәлекле киемнәр, җылалар, гореф-гадәтләр, мәҗүсилектән килгән айрым табынулар, инанулар, алар кешене чукындырып кына булмый. Мин килешәм бу очракта Графина ханым, чөнки тарихтан билгеле, инде Идел буе Булгарстаны заманында ук, Идел буе Булгарстанда анда әрмән чиркәүләре булган, һәм анда безнең болгарлар йөри торган булган. Ул расланган факт. Сезне Иван Грозный заманда чукындырган татарлар дип әйтү ул дөрес тә түгелдер. Ул бәлки стереотиптер хәзерге вакытта. Әйе, ул стереотип. Ул менә заманы өчен тарихта шулай язылу кирәк булган. Ягъни, мәсәлән, Жанна д'Аркны шулай дип язу, шулай кирәк булган. Сезгә бер генә сорауым бар, Графина ханым. Сез үзегезне татар итеп хис итәсезме? Менә керәшен татары, ләкин татар эчендәге бер этник төркем итеп. Ләкин милләт уларак татар итеп хис итәсезме? Әллә бер бөтен айрым милләт итеп хис итәсезме? Мин нишләптер теге гомергә безнең авылда ул шундый милләт, мондый милләт дигәнгә бүлгәнгә минем ничектер андый нәрсә юк. Мин үземне гомерем буе керәшен дип хис иттем һәм мин керәшен булып яшәячәкмен дә. Вадим әфәнде, хәзер сез сүз әйтәсез дә, аннан соң без сезгә микрофонны тоттырабыз да, сез безгә бер шер башкарасыз. Яхшы, Графина тути дип әйтим әле. Әгәр менә хәзер минем әбием телевизор каршында утыра, карап утыра. Әгәр дә хәзер мин үземне татар дим икән, мине әбием иртәгә авылга кайтып, миңа өйгә кертмәячәк ул иртәгә. Мин гомерем, мин шулай тәрбияләнгән, мин ничек инде үземне татар дип әйтим, мин инде 22 ел буе үземне керәшен дип җиргәч. Вадим, мин әбием иртәгә өйгә кертмим менә. Бер генә суны балыйк. Графина ханым, аерылып чыгарык башкаруында бер җир тыңлабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бәхәс кызганнан кыза бара. Телефонны беләсез 570-50-75. Хәзер әйдәгез, Вадим Захаров башкаруында җир тыңлабыз. Azizette men keme tuğan tuğrak Bir kaderlenigiz taşları Soğutmayışa sakla verügenim Demli pişken koynar aşlarını
Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım Şartlarda benim Gel aşkınam senin yanına Kaynar kıymağımı koyup gitsin Medruş gelişeyin yanına İskençiler işik şakığa Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım Salmalarını ezip koy sinen yüzlerine Munşa parı giymemesin deyip Hep geçirsin o gönüslerge İskeçiler işik şakına Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım Uzaklama menkey Koydırmın min Sin kırşılma koytmay kalırdım İskençiler işik şakığa Koytmay kalırdı Әфәрин, шын татар мұңы білән керәшін татар егеті Вадим Захаров менә дигән җир башкарды. Без турыдан-туры эфирда әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бу үзебез тапшыруы. Һәм без бүген татар милләте бердәме, татар милләте нинди ул, безне бүләләрме, әллә инде без үзебез бүлгәләнәбезме дигән темага сөйләшәбез. Безгә тагын бер тамашачыбыз шылтырата. Исәнмесез? Хәерле төн, кем буласыз һәм кайдан шылтыратасыз? Яршылыдан Сарафуддинов Фаат булам. Исәнмесез Фаат әфәнде. Сезнең фикерегез? Безне бүләләрме, әллә инде без үзебез бака туен ясыйбызмы монда? Ничек уйлыйсыз? Мин заманында гарап илләрендә эшләп кайткан идем. Алла дөньяда җиңелеп гарап иле бар. Сурия, Египет, Алжир, Марокко, алар диалект буенча бик нык аерылалар. Ләкин берсен аңламыйлар да. Но аларның әдәби телләре бер, шул әдәби тел буенча алар бик аңлыйлар үзләрен. Аларда бит конфессионал буенча да христиан араб бар, мусульман араб бар. Алар бит гырнулар, кара араб булса да Мароккодан, Алжирдан, о араб булса да
Сурия, Ливаннан. Алар біз гарап дилер. Аларның Һәм сезнең фикерегезчә безгә дә көрәшчеләргә дә Себер татарларына да бары тик татар дип ничек үзебезне тәкъдим итәргә кирәкме? Башка дөньяга дөньяга. Бүленгәнне бүре ашап диләр. Әйе. Без бит бер халык татарлар. Беләкәй генә диләк үзенчелек булса да. Мин мирас авырак сөйләшәм татарча. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт сезгә Фуат әфәнде сезнең фикерегез өчен. Чыннан да бүленгәнне бүле ашар, аерылганны аю ашар. Фатима ханым, рәхим итегез, сезнең дә фикерегез бар бугай. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фатима Имашева. Рәхмәт. Вадимның сүзенә каршы сүз әйтәсем килә. Әбием нәрсә әйтер инде кайткач дип әйтә, татар дип әйтсәм ди. Менә без концерт белән барган идек Питрәш районына бер вакытны. Шунда бер 75 яшьлек әби, Керәшен әби инде ул, без аларга квартирага кердек. Миңа бик кызыклы булды инде бу Керәшен өендә беренче тапкыр мин инде. Шун алар үзе оформлять ителгән шулай инде Керәшен шәйендә. Менә әби мин әйтәм, сез горурланасызмы үзегезнең Керәшен булуыгыз белән дим. Сорадым инде. И кызым ди, без инде Керәшендә ни татар түгел, ни урыс түгел. Без бар татарча сөйләшәбез инде, татарча җырлыйбыз. Без татар халкыдыр инде дип әйтте ул миңа. Менә мин аларның горурланаларын биткән дип олы кешедән сорау бирдем шундый олы кешегә инде. Сез менә икенче төрле әйтәсез. Генә, булса да бер, менә инде саналу була башласа инде 10 елда дип мәсәлән мин инде шуны уйлый башладым инде. Уйлау түгел, бөтен халык уйлый инде аны. Керәшен дип яздырса, Мишәр дип яздырса, татар халкы безнең бөтенләй бетә дигән сүз. Әлбәттә менә яңа гына әйттеләр, ул турыда инде. Без бөтенләй төшеп калырга мөмкин. Әйе, Керәшен дип язылса, Мишәр дип язылса, анарысын Татарстан Республикасының булуы үзенең легитимлыгын югалтачак түгел. Әле Керәшен халкы да төшеп калачак, Мишәр дә булмаячак, беркем дә булмаячак аннан соң. Менә юкка чыгачакбыз дип әйтүем. Менә шул гына иде фикерем. Рәхмәт сезгә, Фатима ханым. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без турыдан-туры эфирдә эшлибез. Телефоныбыз 570-50-75, Казан коды 843. Әгәр дә сезнең әйтер сүзегез бар икән, безгә шылтыратып бәян итә аласыз. Һәм менә Аграфия ханымның әйтер сүзе бар бугай. Минем уйлавымча, һәрбер төбәктә яшәгән халык Мишәрме, Керәшенме, Типтәрме, үзен Мишәр дип, Типтәр дип, Керәшен дип атаганнан да телендә, татар телен онытмаячак. Минемчә, һәрбер чәчәк үз исеме белән аталуы матур дип уйлыйм. Ләкин тагын бер кат сезгә сорауны бирәм. Чит дөньяга без үзебезне ничек итеп тәкъдим итәргә тиешбез? Татар итепме? Бу төбәкләрдә яшәгәннәргә бөтен халык безгә татар дип инанган, татар дип карый, татар дип белә, татар телен тыңлый, татар телен ярата. Үзенең кардәшләрен һәр вакыт теләктәш үзенең туган телен һәр вакыт кабул итә. Кай төбәктә генә яшәсә дә. Тик шуны да онытмыйк, менә бу Татарстан төбәгендә Керәшеннәр дә, Мишәрләр дә, Типтәрләр дә һәммәсе дә яши. Онытмыйк. Аллага шөкер, менә чыннан да күп милләтле шундый бар, бай татар халкы дип әйтергә безнең хакыбыз бар. Ярый, бу мәсьәләне ачыкладык. Чыннан да безнең милләтебез içində нинди генә этник төркемнәре юк. Мишәре дә бар, Типтәре дә бар аның, Себер татары да бар, Әчтерхан татары да бар, Керәшен татары да бар. Аллага шөкер, бу безнең байлыгыбыз. Ләкин бөтен дөньяга, шит дөньяга, башка милләтләргә без үзебезне әлбәттә инде татар итеп танытырга һәм тәкъдим итәргә тиешбез. Ярый, моны ачыкладык, бу фикергә килдек дип инанып калам. Шулай бит, мөхтәрәм кунаклар. Ләкин хәзер менә шул мәсьәлә мине кызыксындыра. Мине Мишәрне үҗәт диләр, Себер татарын усал диләр. Менә бу кайдан килә һәм ни өчен бу шулай? Бу кайдан килгән үзенчәлекләр? Менә ни өчен Мишәрне үҗәт диләр? Рәшит әфәнде, сез тарихчы, сез белергә тиеш. Бардалар турында. Бардалар турында. Һәрбер урынчылыкта яшәүче халыкларның үзләренең Микрофоны якынрак китерегез. Рухият ягыннан алар әлбәттә аерылып торалар. Бер яклар, мәсәлән, бик юмарт халык. Мин мәсәлән, Пермь халкын бик юмарт халык дип. Кайдан килә ул сыйфат? Күрәсең, ул табигатьтан килә торгандар. Анда табигать бик бай, һәйбәт орлар, урманнар, ичендә үскәч күрәсең, анда табигатьтан килә торгандар. Микрофоны якынрак. Мишәрләр инде алар бик булдыклы халык дип әйтәм мин. Менә мин Мишәр ягында экспедициядә булганым бар, фольклор экспедицияләрендә. Анда иң беренче барып күрәсең, һәйбәт җырлар, ниләр җибәребез бит инде. Күп маласың. Шуны ишерәк, күп маласың, әйбит зарплатан күпме иң беренче солидаралар әйбит. Тормыш хәлләрең ничегрәк әйбит, машина бармы? Мишәр татарның каймагы дигән фикердә сез килешәсез, Рәшит әфәнде. Мин килешәм, аның белән бик булдыклы халык. Булдыклы, практик халык. Илсия, менә кайдан килә сезнең булдыклыгыз? Микрофонны зинһар өчен бирегез аңа.